Мәскәүдә 1997 елда Фикрат Табиев тарафыннан татарлар штабы оештырылган иде. Шул еллардан алып бүгенге көнгә кадәр Мәскәү татарларын берләштергән штаб тулы куәттә эшләп килә. Үзенең эшчәнлеген көннән-көн җәелдерә бара. Шул уңайдан бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта Мәскәүдәге татар штабы координаторы Гөлнара Яруллина. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Узган ел Бөтендөнья татарларын берләштереп торучы Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгы белән истәлекле булды. Мәскәүдә эшләп килүче татар штабы да бу чарага зур өлеш кертте. Бу турыда тулырак Мәскәүдәге татар штабы координаторы Гөлнара Яруллина белән әңгәмә корырбыз. Гөлнара, исәнмесез? Исәнмесез. Сөйләшүебезне соннардан башлыйк әле. 2022 елда татар штабына ничә татар килеп кушылды? Минем санавымча инде 300-400 яңа кеше. Тулайым алганда ничә кеше булды инде сез? Безнең һәр вакыт яңа кешеләр киләләр, өлкәннәр китәләр. Һәм 3000, 4000 шундый берәр. Белүемчә, татар штабында әлбәттә инде сез төрледән-төрле кызыклы очрашулар оештырасыз. Һәм инде бу берникадәр менә шулай итеп Мәскәүгә килгән барлык татар яшьләрен берләштереп торучы зур бер мәйдан. Үзегезнең эшчәнлегегез турында тулырак сөйләп китсәгезче. Безнең яшьләр генә түгел, безнең өлкәннәр белән дә бик зур эшләр барыла. Һәм яшьләр өчен, гомумән студентлар өчен без һәр якшәмбе яшьләр кичәсен уздырабыз. Анда инде безнең студентлар гына һәм шул кичәләрдә без яңа төрле кызык спикерлар чакырабыз. Алар алдыннан чыгыш ясыйлар, яңа темалар, анда бизнес турында, ничек һөнәрне сайлап алырга. Аннары бу кичәләрдә без һәр вакытта да татар телендә баян алдында татар җырларын җырлатабыз. Һәм инде өстәл уеннарында уйнатабыз татар телендә. Безнең татар телендә бик күп яңа уеннар бар. Һәм беренчесен безгә иң яраткан уеныбыз инде ул Сабантуй уены. Ул Казаннан алып кайттым мин аны. Шул Бөтендөнья татар конгресслар август айында. Бу өстәл уены булып чыккан. Өстәл уены, әйе. Менә шулай итеп кызык формада кичәләр уздырабыз. Кызыклы кичәләр оештырасыз, әйме? Аллаһы кичәләреме шулай без танышу, анда бер-берсе белән аралашу, менә алар бер-берсенә ярдәм итәләр. Мин үзем бит Казаннан күчеп килгәч, Мәскәүгә минем инде проблема булды. Инде ул татар телендә кем белән аралашырга. Менә монда Казанда яшәгәндә әтиәнием белән, бөтен дусларым белән татар телендә аралашкан идем. Менә Мәскәүгә күчкәндә инде анда кем белән сөйләшергә. Менә шулай итеп, шундый проблемага чыккач, бездә шундый штаб татар дигән оешма бар иде. Һәм инде мин бу оешманың координатор булып, шундый татарларны берләштерәм һәм аларны аралаштырам татар телендә. Үзем Казаннан булгач, миңа әйтәләр, син ничек матур итеп сөйләшәсең, кая өйрәндең дип сорасалар. Мин әйтәм, мин Казан кызы, менә безне монда матур итеп сөйләштерергә өйрәтәләр. Бәлки менә безнең телевизор экраннарыннан карап утыручы яшьләр Мәскәүгә җыйналардыр. Димәк, инде менә сезнең өчен мәгълүмат, татар штабына килегез. Сезне биредә көтәләр дип әйтергә кирәк. Көтәбез, килегез, языгыз. Мин сезгә бик шат булам. Гөлнара, шунысын әйтергә кирәк, менә 2022 елга нәтиҗәләр ясап әйтсәк, сезнең якташлык җәмгыяте дигән шундый проектыгыз да барлыкка килде. Менә бу проект үз эченә нәрсәләрне ала? Менә бу якташлык проекты инде ул һәр вакыт яшьләр якшәмбе кичәсе дип атала. Алар өчен, студентлар өчен без кичәләр уздырабыз. Менә бу кичәләрдә алар бер-берсен беләләр. Менә экзаменда берәр нинди дөрес хатлаулы сораулар бирсәләр, алар бер-берсенә ярдәм итә. Менә безнең студентлар өчен һәр елны караван национальных событий дип шундый очрашулар бар.
һәр институтларда. Анда без татарларны бик матур итеп күрсәтәбез. Һәм менә бу теге елны без шулай итеп 12 вузда шулай йөрдек, бөтен вузлардан, һәм аларда һәрвакыт татар милли ризыкларны, татар милли киемнәрне күрсәтеп, шулай итеп Татарстанны бик матур итеп күрсәттек. Узган елга нәтиҗәләр ясадык, ә инде 2023 елга нинди планнар белән күрәсез? Бик зур планнарыбыз. Әлбәттә, инде һәр вакыт татар телендә сөйләшәбез, татар телен онытмыйбыз. Бөтен яшьләребезгә яңа китаплар бирәбез. Безнең инде традиция штабта. Безнең кичәләргә килгәндә, без татар нәшриятыннан басып алынган журналларны Татарстаннанмы, Нижний Новгородтан, төбәкләрдән газетларны алабыз, чыгарабыз һәм һәр студентка бирәбез пакеттан. Инде ул безнең шундый штаб татар дигән пакеты. Инде һәр вакыт шул штабтан алар киләләр шундый пакетлар белән. Аңлашылды. Ә инде проектларга килгәндә? Проектларга килгәндә безнең татар стендап яңа проект булачак, ала берсә рәхәт кичләре. Анда инде без гомумән татар телендә сөйләшәбез, татар телендә җырлар җырлыйбыз, өстәл тагын уеннары һәм яңа ризык ясый торган менә шундый передача ясыйбыз килә. Бик шәп проектлар, әлбәттә, инде сезгә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә.